Сәлем, дуслар! Сіз нәрсе турында хыялланасыз? Білеп тұрам, бұл сүзләрне ишеткәч, күз алдыгызга кәнфитләр, уенчыклар, көндәлектәге бишлеләр килеп баскандыр. Ә менә Казанда яшәүче Тимур Фазлыевның теләген чынга ашыруга Шаян ТВ-да үз өлешен кертте. Тимур Фазлыевны йөрәге белән җырлаучы малай диләр. Тумыштан күрмәсә дә, инвалид арбасында гына йөрсә дә, ул бирешми. Музыка мәктәбендә укый, телләр өйрәнә, Коръән сүрәләрен ятлый, зур бәйгеләрдә җиңү яулый. Тимурчик! Музыка мәктәбе җитәкчесе Илзия апа бу. Тимурның бүгенге уңышларында аның өлеше бик зур. Вокал укытучысы Венера Шайдуллина белән икесе дә аңа туганнары кебек якын. Бергә шактый үрләр яуланган инде. Ә буш вакытында хәер, андый чаклар күп түгел. Бассейнда йөзәргә һәм татарча тапшырулар карарга ярата. Ә иң яраткан каналы Шаян ТВ. Мен телевизор карарга яратам һәм карыйм ТНВ, Шаян ТВ. Тимур һәр тапшыруны аның алып баручыларын тавышыннан ук таный. Шаян ТВ карап телне өйрәнәм, белем алам ди ул. Шуңа да татар теленнән аның гел бишле. Татар телендәге мультфильмнарга аерым мәхәббәт. Чыгылай килеп чыкты. Бу Ирек Хафизов. Аңладым. Аюның ішінде сулыктың күләме зурайды, әгәүдәсе күрсенчә кечерәйде. Хафизова. Шаян ТВ-га кунакка чакыргач, Тимур бик теләп ризалашты. Күңелле очрашуларга бай көн булды ул. Алып баручыларыбыз Тимурны күрергә бик шат. Бик шатмын сине күрергә. Сәмсез. Очень да бик шат. Арслан белән куян күчтәнәче кичкенә генә. Ярыймы? Ярар. Сиңа зур уңышлар телим. Бәхетле бул, ярыймы? Ярар. Рәхмәт. Кайчандыр телевизордан гына ишетеп белгән яраткан артистлары Гөлчәчәк һәм Ирек Хафизовлар исә Тимурны үз уллары кебек яратты. Без сине бик сагынып кеттек. Минем Тимур исем. Исеме Тимур. Әйе. Беләм сезне. Гадәттә еллар узгач, артистлар үзләре дә үзләре тавышландырган рольләрне тиз генә искә төшерә алмый. Ә менә Тимурның хәтере яхшы. Кем кайчан кайсы геройны тавышландырган, шундук әйтеп бирә. Янгын сөндерүче роботлар. Менә бөтенесе хәтерләп тора. Эньюны карамадыңмы? Карадым. Эньюны да карадым. Әйе. Менә бу абыең бөтен ирләр тавышын Ирек абыең гына тавышландырды. Әйе. Мен үзем дә шуны Тагын Снивил, Смайтилер. Минем бер сорауым бар. Ничек Снивил рольләре уйнарга буламы, авырмы? Менә әйтеп киттем бит. Аларның ничек дип әйтергә инде? Тавышны үзгәртте. Бөтенесе авыр шикелле Тимур. Аннары эшли башлагачтын әкренләп җае табыла. Без инде шул образларга кирип китәбез дә, аннары шул образлар булып яшибез. Хәлләр ничек, Тимур? Әйбәт кенәме? Ярар, яхшы. Безне онытмыйча тагын киләме? Ярар. Әнә шулай бик озак итеп рәхәтләнеп сөйләшеп утырдылар. Тимурдан килгән нур һәм яктылык бөтен студияны яктыртты кебек. Бөтен теләкләрең тормышка ашсын, яме тормышка. Ярар. Менә шушындый ачык күңелле булып яшә дөньяга. Кешеләрне ярат, дөньяны ярат. Менә шулай мультфильм дөньясындагы шикелле бәхетле булып яшәям. Ярар. Бөтен тормышың бәхетле булсын алдагы. Ярар. Сиңа шуны телибез. Сәлам. Истәлеккә күмәк фото һәм теләкләрнең берсе көнендә үк чынга аша. Тиздән Шаян ТВ каналында чыгачак мультсериалларның берсендә Тимур Фазлыевның тавышын сез дә ишетерсез әле. Ятели бөтен баллар, ин акыллы булырга. Тизрәк һәм көчлерәк, дуслар табырга тизрәк. Кайда булар, җавап кайда качып тора. Барыбыз тиздән шунда, ул мәктәбем минем, ул мәктәбем синең. Читтән караганда җиңел кебек тоелса да, тавышландыру, җыр яздыру өчен әнә шулай әллә ничә дубль ясарга туры килә. Әмма Тимур бер дә авырсынмады. Бу бит аның күптәнге теләге. Ә теләкләрне чынлык итәргә Шаян ТВ булыша. Шушы очрашулар бик шада. Гөлчәчәк һәм Ирек Хафизовлар шундый матур уйныйлар. Алар даже күрсәттеләр, ничек алар уйныйлар шундый. Шундый миңа бик
ошады. Менә шулай сез дә хыялланыгыз, дусларым. Мөгъҗизаларның да чынга аша торган гадәте бар.